لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен галәмнәрне юктан бар кылып, иксез-чиксез ризыклар, нигъмәтләр биреп тәрбияләп торучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән, йөрәкләребездән әйтелгән хәмд сәналәребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ субханаһу ва тааля һәр барчаларыбызга да ишеткән вәгазьләр белән вәгазьләнеп, шуның белән гамәл кылып яшәүләрне насыйп кылса иде. Аллаһ Тәгалә Коръәндә Вә тилкәл әмсәлу надрибуһа линнаси вә ма ягъкилуһа илләл галимун ди. Без шушындый мисалларны китерәбез Коръәндә. Шушы мисаллар аркылы кешеләрнең аңнарына барып җитәр өчен. Гыйбрәт алсыннар өчен. Акылга килеп тәүбәгә килсеннәр өчен. Ләкин шушы мисалларны, мисал, Аллаһ Тәгалә мисал итеп китерә дә, шушы мисал белән бит инде җәмәгать ул яхшырак аңлашыла. Һәм кешенең күз алдына килә мисал белән, ләкин шушы мисаллардан гыйбрәт алып, акылларын эшләтүчеләр фәкать галимнәр арасында гына булыр. Галимнәр дигән сүз зур ученыйлар дигән сүз түгел, аңлаучы, белүчеләр кешеләр генә аңларлар ди. Ва ма яқилуха илля алимун. Мәсәлән, әгәр дә син берәр нәрсәне ишеттең икән һәм шуның белән гамәл кыласың икән, син галим, ягъни шуның белән гамәл кылучы. Бик күп беләсең, бөтен Коръәнне дә беләсең, яттан беләсең, гарәп телен дә беләсең, хәдисләрне дә беләсең, пәйгамбәребезнең тормышын да беләсең һәм башкаларны да, ләкин шуның белән гамәл кылмасаң, галим булмыйсың. Ягъни шушы мисаллардан Аллаһ Тәгалә гыйбрәт алып, шушын, шушыны тормышларында кулланып, җиренә җиткерүчеләрне Аллаһ Тәгалә галимнәр дип атый. Вә мә ягъкилуһа илләл галимун. Акылларын эшләтмәсләр ди, ул мисаллар белән ди аларның аңнарына барып җитмәс, фәкать галимнәргә генә барып җитәр ди. Иннәмә яхшаллаһа мин гыйбадихил голәмә. Аллаһ Тәгаләдән куркучылар хакында да әйтә. Кемнәр куркырлар Аллаһ Тәгаләдән ди? Галимнәр генә ди. Белүчеләр. Белүчеләр, аңлаучылар һәм шуның белән гамәл кылучылар, тырышучылар, шуның белән гамәл кылырга тырышучылар. Менә җәмәгать Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Әлләзина юкимуна ас-салата ва мимма разакнахум юнфикун". Алар намазларын торгызырлар, биш вакыт намазларын торгызырлар һәм без биргән ризыклардан ди садака бирерләр. Без биргән ризыктан садака бирерләр. Нафака, ягъни туктаусыз гел садака бирерләр. Чөнки җәмәгать бу Аллаһы Тәгаләнең ризалыгына илтә торган һәм ачуны сүндерә торган, Аллаһы Тәгаләнең ачуын сүндерә торган әйбер садака бирү. Менә җәмәгать шушы көннәрдә гошер садакасы җыйдык. Шушы гошер турында җәмәгать әле барыбер күп кеше белми нәрсә икәнлеген. Ул фарыз Вәҗиб һәрбер кеше өстендә, ягъни әгәр кемнең дә уңышы бар икән, Аллаһ Тәгалә шушы алынган уңыштан бирергә куша гошерне. Коръәндә гошер димәгән, уннан бере димәгән. Бирегез аның хакын ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм күпме икәнлеген, аның микъдарын, аның күләмен әйтә, күпме бирергә икәнлеген. Әбу Ханифа рахимахуллах гошер дигәннән 10 әйбер, мәсәлән, 10 кабак, 10 кабак. Булды икән, берсе синеке түгел ди. Һәм җәмәгать шушыны без истән чыгармаска тиешлебез. Гошергә дигән әйберне Шунда ук аерып куярга кирәк һәм бирергә тырышырга. Чөнки моны аерып куймау, ярар, бәлки сорамаслар әле, бәлки үземә калыр әле, үземә дә кирәге чыгар әле дип әгәр калдырган очракта, бу синең җәмәгать яхшы ризык янына черегән әйбер куйган кебек. Мәсәлән, әгәр бер тартмада яхшы алмалар янында черек алма булса, җәмәгать үзегез беләсез. Ул череген шунда ук алып куялар аны. Черек ул җәмәгать башкаларны да боза, чертә. Синеке булмаган мал уннан бере. Әбу Ханифа рахимахуллаһ әйтә, мәсәлән, ун әйбер, ун, ун әйбер, мәсәлән, әйтик, ун бәрәңге. Берсе синеке түгел ди. Әбу Юсуф әйтә, аның шәкерте әйтә, икенче хадис белән Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламның хадисен китерә, дәлил иттереп, биш васыктан артмаган әйбердән садака бирелми, дигән пәйгамбәребез. Ул җәмәгать 600 килограмм чамасы була. 600 килограммга җитмәсә, гошер бирелми дип әйтә. Ләкин җәмәгать әгәр дә бирергә тели икән кеше барыбер, ул кеше әҗер саваплы була. Барыбер. Чөнки ул Аллаһ Тәгалә биргән ризыктан өлешен чыгара. Коръәндә җәмәгать ике урында. Бакара сүрәсе 267 нче аять. 267 нче аять. Монда Аллаһ Тәгалә без җирдән чыгарган ризыклардан садака бирегез ди. Һәм Әл-Ән'ам сүрәсендә, Терлек сүрәсе, 142 нче аять. Ва ату хаккаху яума хасадихи. Җыеп уңыш ала торган көнне, җыеп уңыш ала торган көнне аның хакын бирегез ди. Хакын чыгарыгыз. Җәмәгать, менә бу, әгәр дә кешенең зәкәт бирерлек акчасы булса, ел әйләнәсендә бер ел тулып, шушы зәкәтне вакытында бирмәсә, бу анырга зыян китерә, җәмәгать. Аны шунда ук чыгарырга кирәк. Белергә кирәк, бу синеке түгел, ул фәкыйрьләр, мохтаҗлар өлеше. Фәкыйрьләр, мохтаҗлар өлеше. Менә мисал диде бит инде Аллаһ субханаһу ва тааля. Коръәндә мисал китерә. Бу Каләм сүрәсе Нун вал каләми ва ма ястурун дип башлана ул сүрә. Шушы сүрәдә Аллаһ Тәгалә мисал китерә бакча хуҗалары турында. Егетләр була, әтиләре картаеп үлгәч, Сөйләшәләр. Безнең әтиебезнең бакчасы калды. Анда бик күп җимешләр үсә торган була. Әтиләре ел саен уңыш алган вакытта гошерен чыгарып, билгеле бер көн була, шушы көнне фәкыйрьләр киләләр дә, аларның өлешләрен биреп җибәрә әтиләре. Билгеле бер көн була. Ләкин әтиләре үлгәч, шушы малайлар җыелышып сөйләшәләр. Карагыз әле, безнең әтиебез үзенә үзе зыян итеп яшәде инде. Күпме акча эшләгән булыр иде, әгәр дә ул фәкыйрьләргә, мескеннәргә шушылай бирмәгән булса, таратмаган булса, ди. Әйдәгез, ди, бу юлы, ди, Фәкыйрьләр килгәнчегә хәтле, ди. Фәкыйрьләр килә торган көн, шушы көнне, ди, шушы көнне. Без иртә торып, ди, төнлә, кояш чыкканчыга хәтле торып, ди, барабыз да, ди, җыйнаулашып, бакчадагы уңышларны җыеп алабыз да, фәкыйрьләр килгән вакытта бер нәрсә дә калдырмыйбыз, ди. Чөнки алар беләләр кайчан килергә икәнлеген, инде гадәткә кергән, алар килеп алып китәләр. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вагадау аля хардин кадирин". Шундый ачу белән, үҗәтлек белән ди, алар ди шушы максатларына ирешү өчен ди иртән торып ди киттеләр ди. Фанталаку ва хум ятахафатун алла ядхуланнаха ал-яума алейкум мискин. Бер-берләре белән ди шыпырт кына сөйләшәләр ди. Мескеннәр килә күрмәсен, тизрәк җыеп алыйк. Дип әйтеп сөйләштеләр. Һәм чыгып китәләр җәмәгать. Бакчаларына барсалар, Фанталаку ва хум ятахафатун фәләмма раауха калу инна ладаллун. Күрсәләр бакчаларын ди. Без адашучылардан булганбыз дип әйттеләр. Ягъни алар бакчаларын танымаганнар баштан һәм алар аннары әйткәннәр, без адашучылардан булганбыз. Без адашучылардан булганбыз, без залимнардан булдык, үз-үзебезгә зыян китерүчеләрдән булдык дип әйткәннәр бакчаларын күргәч. Чөнки агачларны җәмәгать кырау суккан була. Ниндидер нәрсә килгән. Коръәндә ачык итеп әйтелми. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фатафа алейха таифун мин раббика ва хум наимун". Алар йоклаган вакытларында ди, ниндидер бер әйләнүче ди, әйләнүче. Килде дә, ди, шушы бакчаларын әйләнде, ди. Я ул салкын җил булырга мөмкин, яки сал, башка әйбер булырга мөмкин. Карасалар, бөтен бакчалар кукыраеп утыралар. Бер җимеш тә юк, яфраклары да юк, корыганнар кап-кара бакчалар. Һәм менә шул вакытта аларның уртанчылары әйтә, шушы малайларның. Әләм акул ләкум ләүлә тусәббихун. Тәсбих әйтеп Аллаһ Тәгаләне искә төшерегез дип әйтмәдемме? Дип әйтә. Я, һәм шушылар бер-берләрен гаепләргә тотыналар. Син шулай дип әйттең, синең сүзеңә карап шулай эшләдек дип. Ләкин җәмәгать, карагыз уйлап. Уйлап карыйк, шушы мисал. Болар план кордылар. Аллаһ Тәгалә, ярар, быел инде уңышларын җыеп алсыннар, киләсе елга мин аларның малларыннан, бәрәкәтеннән мәхрүм итәм димәде. Боларның инде корган планнарын Аллаһ Тәгалә сизеп, белеп, инде шул ук елны алар баргынчы харап итте аларның җиләк-җимешләрен. Уңыш бөтенләй ала алмадылар үзләренә дә, бер нәрсә дә юк. Менә җәмәгать без моннан беләбез. Аллаһ Тәгалә әгәр дә кеше адәм баласы саранлана икән, малының зәкятен бирми икән, үзенә тиешле булмаган башкалар өлешен үзендә калдыра икән һәм калдырырга тели икән, ниятли икән шунарга, Аллаһы Тәгалә шушылай җәза бирә. Менә җәмәгать зарлана кеше, чери, базыңда чери, менә бакчада чери, менә шундый бөҗәкләр, нәрсә, проволочниклар анда, фәлән төгән. Җәмәгать нәрсә? Алар менә шушы кешеләрнең, кешеләрнең саранлыкларына һәм үзләренә күбрәк калсын дип әйтеп тырышканга күрә. Ягъни бу үзеңә күбрәк калдыру түгел, ә бәлки үзеңнекен харап итү санала. Чөнки Аллаһ Тәгалә юмарт. Юмарт ул белеп бирүче барысын да. Һәм шуның Аллаһ Тәгалә үзеңнеке булмаган өлешне тизрәк чыгарырга куша. Ва ату хаккаху яума хасадихи. Әл-Ән'ам сүрәсенең 142 нче аяте. Уңыш алган көнне ди, чыгарыгыз ди, аның ди хакын ди. Җәмәгать, менә уннан берен без бирәбез. Әгәр дә инде пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, гошернең яртысы гына бирелә ди, әгәр дә ул инде үзең су сибеп үстергән булса, монда синең көчең кергән булырга тиеш. Шушы гошернең яртысын гына, уннан беренең яртысын гына ди. Әгәр дә инде яңгыр белән үскән булса ди, уннан берен ди. Ягъни ул кешегә ун чиләкнең бер чиләген бирү бәлки җиңелдер, ләкин әгәр кешеләрнең анда 100 капчык булса, 1000 капчык булса, уларның уннан берен аерып куйса хәзер, кара әле, ни хәтле бәрәңгене, анда кишерне, чөгендерне мин нәрсә, нәрсәгә бирергә тиеш мин, ди. Минеке бит ул, ди. Юк, җәмәгать, Аллаһы Тәгалә синеке дими бит, ул синеке түгел, ди. Шайтан шул вакытта нәрсә ди? Әш-шайтану ягидукумул факра. Шайтан килә дә әйтә ди. Әгәр дә бирсәң, факир каласың, үзеңә калмый бит, ди. Менә бу егетләр дә шулай уйлаганнар, быел баеп китик әле, факирләргә бирмибез, үзебезгә калдырыйк, әтиебез үлде, үзебезгә калдырыйк, күбрәк акча эшлик дип уйлаганнарына күрә, Аллаһы Тәгалә бөтен бакчаларын харап итте. Һәм шул вакытта алар бик нык тәүбәгә килделәр. Инна кунна залимин, без залимнардан булдык ди, һәм әйтәләр, Гаса Раббуна әй юбдиләнә хайран минһа, без Аллаһ Тәгаләдән өметләнәбез, Аллаһ Тәгалә монардан да яхшырагын бирүен ди. Кәзәликәл газаб ва ләгазабул ахирати акбар ләү кану я'ламун. Шушылай иттереп ди, бу дөньяның газабы ди Аллаһ Тәгалә, дөньядагы газап ди. Ә ахирәттәге газап тагын да катырак бит, ди. Әгәр дә алар белсәләр, ди. Шуңа күрә җәмәгать шушындый мисалны Аллаһ Тәгалә китерде Коръәндә. Бу саранлыкның бәласе булды. Икенче мисалны Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм китерә. Әбу Һурайрадан килгән хадис. Әбу Һурайра китерә шушы хадисне. Сахих Муслим Хәдисләр җыентыгында хәдис сахих. Бер кеше ди, барган вакытта ди, ниндидер бер урыннан бара һәм күрә болыт. Болытны әле күрми, тавыш ишетә. Тавыш болыттан килә икән. Фәлән кешенең бакчасына барып су сип дип әйтә. Ниндидер тавыш болыттан. Гаҗәп хәл, болыттан тавыш килә. Һәм бу болыт бара җәмәгать. Болыт артыннан китә. Карап тора, болыт барып җитә бер кешенең бакчасына һәм шушы кешенең бакчасына явырга тотына яңгыр. Гаҗәп. Шушы кешенең бакчасына, ягъни каналдан аккан кебек, улактан аккан шикелле, шушы кешенең бакчасына ява. Менә без җәмәгать кайвакытта гаҗәпләнәбез. Ни өчен бездә яңгыр яумый? Ни өчен менә монда бер полоса киткән җәмәгать, безгә барып җитә алмаган? Яки кайбер кеше әйтә, ява алмый бит бездә ди. Ява алмый. Ничек ява алмый? Менә ул җилнең юнәлеше тегеләй, болай бара. Җилне, җәмәгать, фәрештәләр чыгара. Җил белән ди, без куабыз ди болытларны ди кирәк урынга ди. Аллаһ Тәгаләдән башка бернинди болыт та, бернинди яфрак та селкенми. Бу кешенең бакчасына ява. Һәм бу кеше килә дә бакча хуҗасын күрә. Ә бу үзенең көрәге белән шушы Бакчасына ага торган суны ерып җибәрә кирәкле урыннарга. Синең исемең ничек дип сорый бу кеше. Болыттан бит тавыш ишетелде. Бу кешенең исемен әйтәләр. Синең исемең ничек ди? Фәлән ди, исемен әйтә. Ә ник сорыйсың минем исемне? Мин синең ди, тавыш, синең исемеңне ди, ишеттем болыттан ди. Фәлән кешенең бакчасына барып су сип дип әйттеләр ди. Һәм шуннан соң килдем ди, һәм синең бакчаңа коя башлады ди яңгыр ди. Нәрсә эшлисең? Синең нинди аермаң бар? Ягъни вәли, бу вәли җәмәгать, вәли Аллаһ Тәгаләнең якын бәндәсе. Бу кешенең җавабы хәзер җәмәгать. Бу кешенең җавабы. Әгәр дә син ди шулай әйткән сүзгә ди сорауга җавап бирсәм ди, мин болай җавап бирәм ди. Алган уңышны мин ди бүләм ди өчкә ди. Өчкә. Бер өлешен ди гаиләмә ди калдырам. Бер өлеше ди факирләргә. Ә калган өченче өлеш ул җәмәгать, ул инде утыртырга, ул капитал, ул. ансыз булмый, орлык. Орлыкка калдырам, гаиләмә калдырам, өченчесе фәкыйрьләргә ди. Нинди мохтаҗ урын бар, аларга бирәм. Җәмәгать, бу өчтән берен түгел, яртысын бирә дигән сүз бит бу. Ул бит утырта торганын санамыйбыз, утыртырга калдырмасаң, ул бетте, калмый. Икегә бүлә дигән сүз ул җәмәгать, икегә. Яртысын үзенә калдыра, яртысын бирә дигән сүз. Мәсәлән, 100 капчык бәрәңге алдың икән җәмәгать, 50-сен бирә дигән сүз ул, 50-сен. Утыртырга дигән санамыйча. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм шушы хадиснең ахырында шушы кешенең сүзен өчкә бүләм, бер өлеше утыртырга, орлыкка, бер өлеше үземә, гаиләмә, өченче өлеше факирләргә. Бу җәмәгать уннан берен бирү түгел. Бу яртысын бирә дигән сүз. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бу кешегә тормышына, шушы малына бәрәкәт биреп бирә генә түгел, җәмәгать аның бакчасына махсус болытны китерткән яңгырны яудырып. Бу җәмәгать, бу пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламнең килә торган сахих булган хадис. Шуңа күрә бәрәкәтне, уңышны көтелмәгән җирләрдән бирүне җәмәгать, аны Аллаһ Тәгалә бирүче. Кайбер кеше ашламасын кертә. Кертә тиресен. Яхшы орлык. Яңгырлы ел була. Нәкъ яңгыр тиешле вакытта яңгыр да ява. Ала торган вакытларны коры була. Ягъни бөтенесе туры килеп тора үз урынына. Ләкин уңыш юк. Җәмәгать уңышны бирүче Аллаһ Тәгалә. Әгәр дә Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кыласың икән һәм синең ниятеңдә алдан ук менә моның хәтле әгәр дә уңышны бирсә Аллаһ Тәгалә, Әлбәттә, шуның хәтле өлеше, аның фәкыйрьләр өлеше, мохтаҗларга бирер идем дигән ниятләр белән әгәр дә эшләнсә, Аллаһы Тәгалә шушы кешегә бәрәкәтен һәм уңышын бирә. Бу җәмәгать нәрсә сәбәбеннән? Ихласлык сәбәбе. Аллаһы Тәгаләнең ризалыгы өчен ниятләү сәбәбе нәтиҗәсе. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Шушы аятьләрдән, шушы хәдисләрдән, шушы гыйбрәтләрдән гыйбрәт алып, һәм шушыны монда ишеткән кешеләр һәм башка җирләрдән тыңлаучы, кешедән ишетеп тыңлаучы кешеләргә, мөмин мөселман кардәшләребезгә Аллаһ субханаһу ва тәгалә гыйбрәт алып, дәрес алып, шушыннардан дөрес иттереп нәтиҗә чыгарып, Аллаһ Тәгалә кушканча, пәйгамбәребез өйрәткәнчә Яшәргә, тормышыбызны алып барырга Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп кылса иде. Вәлхәмдүлилләһи Раббил аләмин. Акулу каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируһу иннаһу һувал гафурур рахим.